Түбәнге бишенде авылының яшәү өсөн географик орны бик уңайлы. Район үҙәге туймазынан ни бары 16 саҡрым алыҫлыҡта ята. Яҡындан ғына тимер юл станцияһы үтә. Октябрьский ҡалаһы ла йыраҡ түгел. 9 урамлы ауылда күп милләтле халыҡ ғүмер итә. Бөгөн тормош программаһы билдәле нефтсе, социалистик хеҙмәт геройы Ҡайым Ихиндың 112-нсе башҡорт кавалерия дивизияһының шартлатыу взводы саперы, гвардия аугеры, батырлыҡ өсөн медалы менән бүләкләнгән Әхмәдулла Рәхмәтуллиндың кендек ҡаны тамған ере Туймазы районы Бишенде ауылында. Бөтөнсө минем үземнең 2 балам, унысы приемный була инде. Дөнья көнбайыш башҡортларында «з» хәҙер хәрефен «ҙ» дип сөйләйбез инде. Мына безнең сыйырыбыҙ ҡыҙыл бутауҙы дип әйтәләр безне. Ауылыбызда инде безнең төрлө милләт халыҡлар яшәй, бик дус яшәйләр. Тарихҡа күҙ һалһаҡ, 1755 йылғы килешеү буйынса Троицк өйәҙенең, Әйле һәм Минзәлә өйәҙенең йәнәҫ олоҫо кешеләре Түбәнге Бишенде ауылына нигеҙ һала. 2 яҡлап килгән мында халыҡ. Берсе Белаҡаты яҡларынан, Әй су янынан килгәннәр. Яртысы Минзәлә яғынан килгән халыҡ инде. Алар күбесе барда диярлек төп башҡортлар. Минзәлә башҡортлары, менә шушы Белаҡаты яғындағы башҡортлар мында килеп төпләнгәннәр. Безнең ауыл шундай 2 яҡлап килгән халыҡ. Соңынан инде мында татарлар да килгәннәр. Шуның өсөн үзебезнең ауылны гел башҡорт ҡына, бәлки татар ғына дип әйтә алмайым. Мин үзем башҡорт нәселенән инде. Безнең юғары Бишенде ауылы биләмәсенә 10 ауыл керә. Шушы 10 ауыл ишендә безнең 2500-дән артығыраҡ кеше яшәй. Төрлө ауылыбызда инде безнең төрлө милләт халыҡлар яшәй. Түбән Бишенде ауылы безнең шушы 10 ауыл арасында иң зур ауылларның берсе булып шутлана. Иң тырыш, иң инициативный ауылларның берсе. Ҡайһы ғына тармаҡталып ҡарама, игенселек булһынмы, малсылыҡмы, төбәк һәр ваҡыт алдынғылар рәтендә була. Бөгөн дә шулай. Түбәнге Бишенделәр күркәм йорттар төҙөй, теплицала күпләп йәшелсә үҫтерә. Ситкә китһә лә, лайыҡлы тормош кисерә. Туған төйәген онотмай, атайсалына ярҙам итеп, уның бәрәкәтен арттыра. Халыҡ малчылыҡ белән күберәк шөғөлләнгән, сунарсылыҡ белән шөғөлләнгән, балыҡ тотоу булған инде, тораҡсылар булған. Менә минем нәселем тораҡсылар нәселе дип аталған инде. Оннан итек басу булған, пима басу башҡортса әйткәндә. Алар бик күп булганнар ауылда. Алар үзләренә генә басмаған, туғандарына гына, шуның белән кәсеп иткәннәр, тормош күргәннәр. Атайсал проекты буйынса безнең күберәк инде Яңа Бишенде авылында проектлар, эшләр алып барылды. Иң беренчедән безнең анда мәчет төзелде. Вафат булып калган авылдашлар исеменә багышлап памятник төзеп куйды. Иске клубны сүтеп, Яңа Бишенделәр өчен яңа клуб төзеп бирде. Бу безнең клубта шулай ук фельдшерский акушерский пунктта урнаштырылды. Һәм шулай ук безнең Яңа Бишенде авылында бик зурлап саумысыз авылдашлар дигән чара үткәрелә. Җәй уртасында, җәйнең мотор көннәрендә бик зур күләмдә үткәрелә. Моны безнең шушы авылдан туып үскән Октябрьский шәһәре пластмассовый изделиялар заводы генеральный директоры Раил Фахрдинов Раил Камилович төзеп бирде авыл, Яңа Бишенде авыл халкы өчен. Туймазы районы Түбәнге Бишенде авылында йәшәгән Вәлиевтар йортында 12 бала үҫә. 10-һы тәрбиәгә алынған. Ғаилә башлығы Рәзиф Гардан улы водитель булып эшләй. Ҡатыны Фрида Радик ҡыҙы инглиз теле уҡытыусыһы. Әле хаҡлы ялда. Улар 31 йыл бергә. Вәлиевтар башта туғандарының балаларын үҙҙәренә һыйындырған.
5 яшьлек Лилияны һәм 7 яшьлек Альфредты. Был ике сабыйдың ата-әсәһе вафат булган. Мин 27 ел буе мәктәптә эшләдем. Шуннан пенсияга чыктым. Балалар белән эшләгәс инде баласыз торып булмый. Малайлар үзем арасында шул әбер белән булышканда помогатчылар. Кызлар инәләре белән бергә, мамалары белән бергә. Кызым минем Мияста врач булып эшләй. Оногым бар. Улым моннан Себергә эшкә эшеп йөри инде. Альфред кандидат мастера спорта дзюдо самбо арасында музыкальный школаларын битеп, по курсу баян белән конкурсларда участвовать итте укыган вакытында. Лилия кызым тоже үсеп итеп хәзер шул музыкальный школаларны ниләрне битеп, кондитерские училищеларны битеп укып чыгып, Себердә тора, Себергә күйеүгә чыгып, балалары бар. Стаска Дианага Айдарга 18 тула. Өйдә инде 5 бала кала инде безнең Никита, Ратмир, Полина, Дианка и Илнар. Безнең өйдә бүтән милләт тә бар. Үзбәк тә кушылган, әрмән дә бар, рус та бар, чуваш та бар, татар да бар, башкорт та бар. 4 бала бу еткергәс, Валиевтар Диана, Никита, Илнар, Айдар исемле балаларды тәрбиягә алган. 2017 елда тагыла 4-әүгә Станиславка һәм 2 Ратмир исемле малайга, Полинага йөрәк елһын биргән. Был гаиләлә һәр бала музык белән шөгыльләнә. Малайдар курайда гитарла, кызлар фортепианола уйный. Ата-әсәһенә һәр яклап ярдәм итә. Нәрсә үзебез беләбез, шуңа өйрәтәбез. Өйдә эшсез тотмайбыз. Туганнарны аерга ярамый дип тик икешәр алдым инде. Гомерем инде балалар арасында үткәч мәктәптә, я бу балалар белән азак эшләү, тәрбияләү җиңел булды. Авыр дип әйтелмәем. Өйдә тынычлык, тазалык, татулык, матур гына итеп булып үссеннәр балалар менә шул алган балалар инде. Үз дөньяларын корып, кеше булып, якты юлларда үз семьялар корып, матур гына балалар үстереп, шундый теләкләр белән инде. Валиевтар гаиләһенә Башкортстандың 18 гаиләһе менән бергә ата-әсә каһарманлыгы медалы бирелде. Был награда балаларны тәрбияләүдәге казаныштары, гаилә кыйммәтләрен һәм традицияларын һаклауга һәм ныгытуга зур өлеш индергән өчен тапшырылды. Бүгенге көндә авылда калган, үзенең эшенә тугры калган яшьләр, алар хәзер менә тергезә үзенең малчылык эшләрен, кемдер транспорт белән булыша, цехлар ачтылар, тимер эретеп ябыштыру эше буенча инде. Был цехта йорт җиһазлары, мунса, ихата өчен кирәк-ярак үзенчәлекле әйберләр яһала. Барыһы ла ошо оста куллы егетләр күңеле түреннән үтеп, кешеләр күңелендә урын алган. В основном яшьләр и бөтенесе практически авыл кешеләре бар сюда. Сварщиклар эшләй, монтажниклар эшләй, столер бар, маляр бар. 10 кеше эшләй үз коллективта. Ну, средний зарплата 50-60 мең алалар җегетләр тырышып эшләгән малайларны күбрәк тә чыга. Беседкалар, мангаллар ясыйбыз, козырёклар, мунча печләре. Практически тимирдән бүтән бер план. Туймазинский район однозначно, Бәләбей, Бакалы, Шаран, Стәлетамак, Салаватта да капкалар куйган бар, Уфада, Татарида да чыгып эшләйбез инде. Паян заказлар килә, барсын эшләйбез. Эшкуар алгы һыдыктагы авылдаштары менән бәйләнеште үҙгәне юк. Уларга тәүсиратта ниндәй ярдәм кирәклеген асыклап тора. Хәрби егетләр өчен ошундай ялан шартларында уңайлы мистер әзерләп ибәрә. Бу окопный печләр шунда ясыйбыз. Үзебезнең авылдашларга суга җибәрергә, ярдәм итәргә дип авылдашлар белән сөйләшкәнек, менә количествосын әле пока шулай авылдашлар белән җыеп сөйләшәсе була. Ничаштык җибәрергә. Моннан ягыла, бүтәне Блай жылы бирә, если яланда ашык җирдә булса, казан куеп, например, аш пешерергә була, бу якта уңайлы.
Бу парашют була. Ярмәкәй районында 3-нче елны заказ иткәннәр, десантчиклар шундый парашют. Менә хәзер туймазы җегетләр шуны күреп тоже заказ итәргә алганнар. Сода күп җегетләр халак булгач, шуңа нормаллаштырды шуны. Түбәнге 5нче яшьтәре тәпәй баскан yerендә эштә калһын. Туган тупрагында төякләнһен, авылын күтәрһен өчен барыһы эшләнә. Бүгендән иретеп ябыштыручыга укытабыз, өйрәтәбез. Иҗади карашлы һөнәрмәндәр, кул осталары күбрәк булганда, авыл yerендә кытлык булмас. Тормышыбыз да күркәм булыр ди эшлекле Эдуард Зиннатуллин. Үзем бүгенге көндә 68 яшым тулып килүгә карамастан, эшемне ташлаганым юк. Моңа кадәр мин нефть чыгару эше буенча транспорт цехында мастер булып эшләдем, ремонтный мастерскойда. Хәзер инде лайыклы ялга чыккач, баянымны ташлаганым юк. Бик бәләкәйдән мин гармончы булдым, баянчы булдым. Баянымны ташлаганым юк. Шуның өчен менә шушы баяным белән мин күрше авылга, дуслык авылына урнаштым эшкә, мәдәният йортына баянчы булып. Махсус хәрби операциясына 22 елны октябрь айында безнең озаттык 10 җегетне. Алар инде әйбәт кенә әле бүгенгә служба алып баралар. Түлке шунсы бик аяныслы. Безнең бер егетебез авылдашы Каран бишендә авылда егете вафат булып, аны зурлап җирләргә туры килде. Үз теләкләре белән безнең бүгенге көндә 15ләп егет махсус операция кырларында. Бүген Үрге 5нче авылы мәдәният йортында күбрәк җитди йырдар яңгырай. Егерме өченче елның февраль уртасында без менә бу маскировочный сеткалар үрә башладык. Безгә Разифа Римовна, безнең Туймазы районы москита клубының җитәкчесе. Ул безгә мастер-класс күрсәтте дә, безгә материаллар биреп җибәрде, сетка бирде. Аннан соң без инде үз юлыбыз белән әкренләп оешып, менә бүгенге көндә шундый коллектив оештырдык. Махсус хәрби операция башлангандан бирле авылдың утызлаган хатын-кызы ирекмәнгә әйләнгән. Улар яугирләр өчен тукмас кисә, яшеренү селтәрдәре үрә, ыйык баштар бәйләй. Эш барлык фронтларда кайнай. Чиратлашып йөриләр инде көн сайын. Бүген, например, 13 кеше килде безнең. Бүген ару гына эшләдек, 2,5 сетка почти эшләп бетердек. Основном йөрүчеләр арасында пенсионерлар, гуманитар помощь биргәндә дә, акча җыганда да пенсионерлардан күп ярдәм күрәбез. Шулай ук авыл халкы безнең менә 210 семья безгә спонсорский ярдәм күрсәтә. Шулар биргән акчадан, шулар биргән суммадан без менә сеткалар сатып алабыз, материаллар сатып алабыз, кирәк яраклар, скотч, капчык, аның барысы да кирәк вакыт булса да аларга акча ару гына китә. Түбәнге 5нче музыкаль авыл. Һәләтле балаларга кирәк офыктар асу өчен авылдың белем усагында музыка мәктәбе эшләй. Мәктәптең Акбадат корайсылар ансамбле, фортепиано уйнаучы кызлар район, республика, Рәсәй кимәлендәге уңыштар белән куандыра. Безнең ансамбль 2019 елда оештырылды. Без республика конкурсларында катнаштык, без лауреатбыз, төрле урыннар алдык. Иң беренче безнең конкурс ул бездә Туймазы районында үтте. Тылсымлы курай дип аталган конкурсыбыз булды. Шунда беренче мәртәбә без сыгыш яһанык.
Сертификат алдык. Ансамбльдә безнең 20 ашу бала. Без аларга өйрәтәбез шул марш көйләрен, безнең борынгы олын көйләр, халмак көйләрен, бию көйләрен һәм шул үзебезнең халкыбызны яратырга дип, үзебезнең курайбызны яратырга дип өйрәтәбез һәм тәрбияләйбез. Түбәнге 5-нче мәктәбе карамагындагы спорт түңәрәгендә олы тәҗрибәгә ия Алинар Марат улы кызларны һәм егетләрне көрәшкә өйрәтә. Улар арасында югары һөҗүмчеләргә өлгәшеп, Рәсәй һәм Башкортстан чемпионнары титулына ия булучылар да бар. Без Серафим авылы мәктәбе филиалы. Без инде 11нче ел шулай эшләйбез. Безнең мәктәптә балалар 9 еллык белем алалар. Быелгы уку елында мәктәптә барлыгы 75 бала укый. Укучыларыбыз эш һәюсән, спорт алдынгылары, музыкаль яклап бик талантлылар. Мәктәптәге барлык байрамдар, класстан тыш саралар, конкурслар башкорт, татар, рус телләрендә үтә, чөнки бездә төрле милләт балалары укый. Безнең максатыбыз балаларга дөрес тәрбия бирү һәм киләсәктә инде улар үзләренең туган телләрен, туган төйәкләрен онытмагандар дип ышанабыз. Түбәнге 5-нчеләр бер вакытта ла динһез яшәмәгән. Иманлы тормыштың кадерен белгән. Илдәрдә именлек, араларда татулык булсын дип тырышкан. Йолаһын да үтәгән, гыйбадәттән дә аерылмаган, дөньяһын да бәрәкәтле итеп алып барган. Бүген дә ата-олатайлар аманатына тугры. Ол халқы шатланып елей, болашағыларны оқытабыз. Ясларда именаны Құрбан бәйрәмнән үткәрәбез, Ураза бәйрәмнән үткәрәбез, ифтарлар үткәрәбез шуның içində. Болашағыларга мәчет алдында куйдылар, батумнар куйдылар. Шундай бәйрәмдә олы бәйрәмләргә аларга истәлек булып кала битне була башлады. Шуның içində тырышабыз, ол халкы йөртсен, мәчет ачык булсын, матур булсын сөйсез. Кадимге тормыш агышында бары үзләре булып калу белән көчле түбәнге 5-нчеләр. Сәмсел, тырышлык, янтәягенә тугрылык сыйфаттары тормыштарын ямле, мәгънәле итә. Безнең авылыбызның клубы юк. Үзебезнең авылда җыелышлар үткәрергә, менә шушыларда халыкны таныштырырга, район күләмендә үткәрелгән бөтен мәдәният чараларында катнашасыбыз килә. Балаларга укырга мәктәп бар. Шуннан соң безнең анда почта отделениесе, Сбербанк отделениесе, фельдшерский акушерский пунктта төзелгән. Бөтенесе дә бүгенге көндә эшли. Шуңарга инде киләчәк безнең авыл, Түбән Бишендә авылы, анда әле бүгенге көндә 80 участок яңа җир бирелгән. Аларның инде күбесе уже төзелеп бара. Шуңа инде киләчәктә безнең Түбән Бишендә авылы яшәячәк, зураячак, яшьләр киләчәк. Минем өчен тормыш яме иң беренче менә шушы үзебезнең авыл халкы тыныч итеп яшәсен иде. Һәрбер семья үзенең бәхетен күрсен иде. Тигез торсыннар иде семьялар. Балалар кайгы китермәсеннәр иде. Һәр вакытта да менә шушылай мәктәптә үзегез күрүгез буенча шушындый балалар үссен иде. Киләчәктә сау сәламәт булсыннар барсы да. Үзебезнең телебезне югалтмыйк, үзебезнең культура, мәдәниятебезне югалтмыйк. Һәр вакытта да менә шушылай дәрү катнашып йөрүләрен теләр идем мин. Менә шушы тормыш яме булырга тиеш дип уйлыйм инде мин.